Шаян ТВ карап булырсың син шәп бала. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр, Дөнья студиясендә бүген кунакта иң шәп балалар өчен, иң шәп каналны әзерләүдә, аны дөньяга чыгаруда үзеннән зур өлеш керткән кешеләрнең берсе, Шаян ТВ балалар каналының башкарма директоры, баш мөхәррире Рамилә Сәхәбетдинова. Исәнмесез, Рамилә? Хәерле көн. Инде хәерле көн, кадерле милләттәшләребез. Рамилә, менә бу әңгәмәбезне без әйдәгез иң зур яңалыктан башлап җибәрик әле. Инде иң зур яңалык ул әлбәттә Шаян ТВ каналының триколорга чыгуы, шулай бит? Әлбәттә, менә безнең иң зур яңалыгыбыз әле безгә 6 ай булды. Без эфирда 6 ай. Котлыйм алай булган. Шушы көннәрдә безгә 6 ай булды һәм әлбәттә менә 12 апрель көнне нәкъ космонавтика көнендә без галәмгә чыктык, спутникка чыктык триколорда. Хәзер безнең Шаян ТВ каналын без әлегә хәтле МТС, Таттелеком һәм шулай ук башка челтәрләрдә карый аладыр. Хәзер инде триколорда да карый алабыз. Аннары соң инде безнең тагын бер айдан соң тагын бер шәп яңалык көтә. Ул НТВ плюс спутник челтәрендә без карый алабыз. Яршин каналда, Алла теләсә инде. Инде бит Шаян ТВ барлыкка килгәннән соң, әлбәттә, бөтен татар дөньясы дип әйтик, бу һич кенә дә бернинди арттыру түгел. Балалар аны карарга теләде. Күпләр аны карый алмады. Кемнәрдер шалтыратып, каян карарга, без аны берничә карый алмыйбыз дип әйттеләр. Менә хәзер бу мөмкинлекләр инде балаларга әлеге татар телендә әзерләнгән матур тапшыруларны карау мөмкинлеген бирә. Шулай да каян һәм ничек карарга? Дөресен әйтик, безнең Шаян ТВ каналын ишетеп беләләр, күреп беләләр Шаян ТВ канал булган һәм безгә дә бик күп шалтыратулар булар, ничек карарга. Әлбәттә, без онлайн безнең бара ул Шаян ТВ.ру сайтында мөмкин табырга. Шулай ук безнең видео архив безнең бар ул сайтта һәм алар шул тапшыруларны карый алалар. Мәсәлән, вакытында карый алмасалар инде, бу безнең чит ил өлкәдә яшәүче, чит илләрдә яшәүче татарларга кагыла. Алар әлегә Шаян ТВ.ру сайты аркылы видео архивтан гына карый алалар безнең тапшыруны. Россия Федерациясе күләмендә инде безнең тапшыруларны Шаян ТВ.ру сайтыннан карый алалар онлайн. Һәм әйтеп китәсем килә, ул МТС каналында, Таттелеком каналында, триколорда безнең Шаян ТВ-ны карый алалар. Һәм менә без 12 ноябрь көне, 2018 елның 12 ноябрь көне безнең бер кайчанда онытылмас. Бу көнне безнең Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов үзе килеп, үзенең идеясы белән ачылган һәм аның ярдәме белән ачылган каналны үзе төймәгә басып башлап җибәрде. Шул көннән бирле инде без бик эшлибез. Әлегә хәтле безнең ул канал ачылганчы да бик күп эшләр алып барды шушы балалар каналын ачу буенча. Һәм менә әлбәттә инде бу 6 ай бик тиз үтеп тә киткән кебек тоела, ләкин менә безнең төп максатыбыз ул бит татар телен саклап калу. Безнең татар телен популярлаштыру һәм иң мөһиме безнең 24 сәгать дәвамында шушы Шаян ТВ каналы эфирда эшләп тора, татар мөхитен тудыру. Шушы канал аша без татар мөхитен тудырасыбыз килә, чөнки менә үзегез беләсез, балаларыбыз безнең күп кенә каналларны карыйлар, хәзер сайлап алу мөмкинлеге дә бар бит инде бик күп. Ләкин мәсәлән, без балабызга ачып куябыз икән 24 сәгать дәвамында эшләүче Шаян ТВ каналын, ул әлбәттә үзеннән үзе тартылачак, чөнки анда алар яраткан мультфильмнарның тәрҗемәсе татар телендә тәрҗемә ителгән. Сериаллар, тапшырулар бик күп инде. Балаларның аң белем дәрәҗәсен үсә торган тапшырулар күп. Шулай ук безнең физик яктан, рухи яктан чыныктыра торган тапшырулар без әзерлибез. Һәм әлбәттә инде безнең төп максат ул үзебезнең буыннар чылбырын югалтмаска иде. Дөресен әйтергә кирәк, соңгы араларда безнең буыннар чылбыры бераз сүнә башлады дип әйтсәм дә дөрес, чөнки безнең әби бабайларыбыз татарча сөйләшә, әтиәннәр сөйләшә, менә урта буын инде балаларга бик сөйләшүче балалар юк бүгенге көндә, яшьләр балалар арасында сөйләшүчеләр әзрәк, сирәк. Ләкин шуны әйтәсе килә, татар баласы, татар яше ул шуның хәтле сәләтле балалар, әйме? Ул балалар безгә менә киләләр. Алар сәләтләрен битен җырлап биеп кенә түгел, мәдәниятыбызны саклап калар әлбәттә җырлап биеп. Ләкин алар менә шундый төрле конкурсларда, төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашалар, урыннар алалар. Һәм без менә аларны яктыртабыз. Һәм без менә бу бит безнең татар баласы, бу бит безнең татар яшьләре дип без горурланабыз. Татар баласын, татар яшьләрен күрсәтүдә Шаян ТВ зур роль уйный, әлхәмдүлилләh, шөкер, бүгенге көндә.
Шулай итеп без шатланып, канатланып эшлибез, чөнки безнең командабыз яшь, әйбәт, үзләре ТНВда үскән яшьләр. Рамилә, сез шундай итеп сөйлисез, әйме? Һәм читтән карап торган кешегә шундай җиңел генә теге әкияттәге кебек кенә кулыңны гына булгап җибәрәсең дә бер тапшыру барлыкка килә, кулыңны булгап җибәрәсең дә икенче тапшыру барлыкка килә кебек. Чынлыкта инде бу чынлап та бик зур хезмәт сораган һәм шул вакытта бик күп эш алып барылган канал. Иң мөһиме хәзер балалар каналының үз студиясе дә бар. Тапшырулар төшерү өчен мөмкинлекләр бар. Төрле мультфильмнар, төрле тапшырулар карау мөмкинлеге булган. Шул ук вакытта интернеттан күпме уеннар уйнау мөмкинлеге булган балалар өчен кызыктыра торган, кызыксындыра торган һәм аларны җәлеп итә торган тапшырулар кирәк. Әлбәттә, ул тапшыруларны кемнәрдер эшләргә тиеш. Кемнәр эшли? Әлбәттә, менә бу канал булганчы да безнең бик күп әзерлек эше алып барды. Ул ничә еллар дәвамында дип әйтсәк тә бер дә ялгыш булмас. Үзебезнең Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясының җитәкчесе Илшат Юнус улы Әминов җитәкчелегендә безнең махсус комиссия эшләде. Без менә безнең телевидениедә күп еллар эшләгән кешеләр белән барлык бөтенебез бергә җыелып, аның концепциясын эшләдек. Шулай ук менә безнең педагогика фәннәре докторы, танылган академик Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗа Әхмәтов җитәкчелегендәге төрле галимнәр, язучылар, бөтенебез бергә эшләдек. Безнең аннары үзебезнең иҗтимагый совет бар бит инде, Шаян ТВның иҗтимагый киңәшмә, менә шул киңәшмәләр үткәреп, нинди тапшырулар кирәк. Без балалар белән бит инде тыгыз элемтәдә, мин үзем телевидениедә 32 ел эшлим инде һәм мин шуның белән бәхетлемен. Мин бит балалар һәм яшьләр белән эшлим. Безнең үзебездән дә бик күп балалар һәм яшьләр үсеп чыкты һәм әлбәттә бу тапшыруларны әзерләүдә алар актив катнаштылар. Без төрле фокус төркемнәр оештырдык. Һәрбер эшләгән тапшыруларны балаларга күрсәттек, ошыймы, аларга юкмы. Аннары соң безнең психологик үзенчәлекләрне истә тотып, без аны 3 төрле категорияга бүлдек. Ул 0 яшьтән алып 7 яшькә хәтле, 7 яшьтән алып 12 яшькә хәтле һәм 12 яшьтән алып 15 яшькә кадәр балаларга булган тапшыруларны без бүлеп чыктык категорияларга һәм шуларга тапшыру әзерләдек. Мәсәлән, әле бала әле сөйләшә дә белми, карый гына, ләкин менә шушы караган шушы мәгълүматны карап, ул үзенә мәгълүмат алырга тиеш. Менә безнең мәсәлән кичкә әкиятләр дигән тапшырубыз бар, кичкенә балалар өчен. Алар аны тыңлыйлар, әкиятләр карап үсәбез бит инде безнең. Аннары соң безнең бергәләп өйрәник дигән проект бар 7 яшьтән алып, ул рус балаларына һәм русча сөйләшкән балаларга аша без рус телендә алып барабыз һәм татар телен өйрәтәбез аларга. Һәм аннары соң инде безнең менә акыл батыл дигән тапшырубыз бар балалар өчен, төрле интеллектуаль уеннар. Әлегә безнең тамчы шоу дигән генә тапшыру бар иде. Аннары 12 яшьтән башлап инде без инде аларга уймак дигән спорт төрләрен үз иченә алган программа тәкъдим итәбез. Шулай ук безнең яшьләр тукталышы дигәндә программабыз калды. Калеп дигән безнең тапшырубыз бар яңа. Без бик күп яңа тапшырулар ачтык. Менә шушы тапшырулар аша балаларга без үзебезнең татар булганлыгыбызны да күрсәтәсебез килә беренчедән һәм иң мөһиме бит әле балаларның әхлак тәрбиясе. Әхлак тәрбиясен дә җиткерергә тырышабыз. Рамилә, әйдә менә шушы урында әйтәләр бит теге 100 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күрүең яхшырак дип. Менә сездә әзерләнә торган кайбер тапшыруларны кыскача гына өзекләрен карап китегәр. Әлбәттә, без сезнең хәзер игътибарга кичкә әкиятләр, акыл батыл проектын тәкъдим итәбез. Шулай ук уймак проектын карап китсәк, бик әйбәт булыр иде. Сәлам, малайлар һәм кызлар. Кичке әкиятләр вакыты җитте. Бер әбинең 2 әтәче булган. Берсе ак, берсе кара. Менә мин сиңа бер сорау бирәм. Әгәр дә шуңа дөрес җавап бирсәң, мин сиңа бүләкләр биреп өеңә кайтарып җибәрермен. Әгәр дә инде җавап бирә алмасаң, җәзага тартачакмын. Бүген 2 бик кызыксынучан егет Рөстәм һәм Айрат. Нейроэтник төргә кергән жанр. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Сәлам дустым, эфирда уймак тапшыруы. Командалар әзерме? Әзер! Әйдәгез әле тикшереп карыйк, сез күпме көч җыеп килдегез микән? Әйдәгез.
биреп утыр, әлбәттә, бик җиңел ул. Рамиля, чынлап та менә кызыклы тапшырулар, әле үзең генә караганда да инде ул тапшыруларның гади генә эшләнгән тапшырулар түгел, балаларга белем бирү өчен эшләнгән тапшыру икәнлеген аңлыйсың. Менә мондый тапшыруларны эшләр өчен сез әйтәсез, үзебездә үскән хезмәткәрләр дип әйме. Менә ул хезмәткәрләрнең бүгенге көндә алган тәҗрибәсе, аларның белеме җитәме бу тапшыруларны эшләүдә һәм ни дәрәҗәдә авырлыклар барлыкка килә һәм сез менә ул авырлыкларны ничек хәл итәргә тырышасыз? Әлбәттә инде тапшырулар әзерләгәндә без бөтен әйберне белеп бетерә алмыйбыз. Без бик күп мәгълүмат алабыз балаларның үзләреннән, укытучылардан. Без мәсәлән Актаныш татар гимназиясе белән бергә эшлибез. Безнең күршедә генә бар икенче татар гимназиясе, алар белән дә бергәләп эшлибез. Аннары безнең бит сәләтле яшьләр бар, сәләт оешмасы белән без бергә эшлибез. Шулай ук безнең иң күп ярдәмчеләр безнең Татарстан мәгариф министрлыгы, безнең менә үзебезнең бөтен дөнья татар конгрессы, алар белән без бергә эшлибез. Гөлнас Шәйхи безнең үзебезнең иҗтимагый советта үзе агза булып тора. Аннары соң безнең Әкият Курчак театрыннан режиссерлар белән дә бергә эшлибез. Без бөтен кеше белән ачык, бөтен кеше безгә ярдәм итеп торабыз диде. Без шундый шатландык инде, безнең күзебездән яшьләр килде. Без татар телендә тәрҗемә итәргә мультфильмнарга алындык, дәйме безгә артистлар җитми. Һәм безгә алар күбесе үзләре шалтыраталар. Без инде мин бик рәхмәтлемен менә бу Камал театр артистларына, Тинчурин театр артистларына, Әкият Курчак театрына. Алар бик рәхәтләнеп безгә, аларның бит инде татар телендә дә бик яхшы беләләр һәм үзләренең аларның әйтелешләре дә бөтен яктан килгән кешеләр безгә ярдәм итеп торалар. Мин әлбәттә бу ярдәмне көттем һәм менә ул көткәннән дә күбрәк булып чыкты, шатлыклы булып чыкты. Бик күп галимнәр безгә шалтыратар, язучылар безгә, әлбәттә без аларга мөрәҗәгать итәбез күп очракта. Аннары безнең тәрҗемә буенча бик күп проблемалар бар. Менә шул проблемаларны хәл итүдә безгә инде шушы галимнәр дә булыштылар. Без Татарстан фәннәр академиясе белән дә эшлибез. Менә кайбер сүзләр бар, шундый калька тәрҗемәйме, һәм әлбәттә колакны яратырган тәрҗемәләр бар. Аннары менә төрле шундый сүзләр бар рус теленнән алынган. Һәм аны тәрҗемә итеп булмый. Ни өчен беләсезме, ул проблема тулды, чөнки без менә алабыз инглиз телендә балалар яратып карый торган тапшыруларны, ул бит рус теленә тәрҗемә ителгән. Шул тәрҗемә ителгән дә ул дөрес тәрҗемә ителмәгән. Шуңа күрә безгә монда күбрәк уйларга, тәрҗемәсендә тиз-тиз генә тәрҗемә ясадым дигән сүз түгел бит. Балалар да аңларлык булсын. Кайбер сүзләрнең тәрҗемәләре төрлечә бар. Мәсәлән, без аннары соң булай дип уйладык, инглиз телендә ала башладык мультфильмнарны. Һәм безгә таптык без шундый инглиз теле укытучыларын. Шул инглиз теле укытучылары безгә тәрҗемә итәр, турыдан-тур инглиздән. Без бит менә мультфильмнарны әлбәттә тәрҗемә иткәндә, аларның җырлары бар һәр мультфильмда. Без шуны үзебез тәрҗемә итәбез. Без аны үзебезнең Горький урамында урнашкан Болгар радиосында аларны язабыз, ул җырларны, һәм ул җырлар хит булып китте балалар өчен. Әлхәмдүлилләһ. Аннары менә безнең ни бар, сәяхәтче Дәрия бар, аның җыры бар шундый. Мин инде бик җырлый белмим, әлбәттә. Менә шул җырларны җырлап йөриләр. Балалар, кичкенәләр өчен бар, ләкин менә үсмерләр өчен хәзерге вакытта китаплар белән дә проблема, шулай ук төрле тапшырулар белән дә проблема. Сез бу проблеманы ничек хәл итәсез? Менә безнең психологик яктан шундый үзенчәлек бар. Яшүсмерләрнең үзләренең фикерләре булаймы, мин генә беләм, мин фәлән дигән шундый сүзләр бар бит инде. Ул психология, аны беренче тәкилми. Менә алар өчен без алдык шундый парк, Галактика паркы дигән серия алаймы. Алар бит инде яшүсмерләр ничек җәлеп итеп була телевизор карага бүгенге көндәме. Алар бит инде башка каналларда бик күп сериаллар һәм ул сериаллар төрлелеге белән дә бик күп. Ләкин алар безнең татар сериалларын хәзер карыйлар, шушы сериаллар аша без үзебезгә җәлеп итәбез татар баласын, татар яшүсмерләрен инде. Әлбәттә инде тапшыруларыбыз да бар, ләкин менә бүгенге көндә балалар күбрәк яшүсмерләр сериаллар карыйлар. Алда бит инде тормыш кайный, үзләренчә алар шуннан үрнәк алалар дигән кебек. Мистер Фредди, әйтегез әле, сезнең Галактика паркында килмешәкләр ничегрәк? 15 ел элек бу урында шын НЛО төшеп җимерелгән. Әнә тегендәге тимерне күрәсеңме? Әнә тегендә. Димәк, бу гайбәт түгел? Бу шын дөреслек.
Барлык милләт вәкилләре белән дус, тату яшәү ул Татарстан яшьләренең иң матур сыйфаты. Шулай бит, Оливер? Иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Сәлам дуслар, біз бүгін мында жиылабыз, мында біздің бүгін қалып тапшыру булачак. Дилләреннән кошсаң әйтерләр шул. Бу иң әйбәт әңгәмә минем ТНВ-дагы. Безнең калып дигән тапшыруга яшь үсмерләр чакырабыз. Һәм анда иң төп герой ул безнең яшь кеше үзен күрсәткән һәм күп кенә дөнья күләм танылган яшьләр бар бездә. Мәсәлән, Нурбәк Батулланы алыйгаймы. Аннан соң безнең үзебезнең шагыйрәбез бар, Йолдыз Миңнуллина. Алар бит инде татар дөньясында танылган шәхесләр, үзләре генә яшь булсалар да, менә шундый биючеләрне, аннары бик күп кенә менә бөтен яклап танылган, төрле өлкәләрдә танылган яшьләрне чакырабыз. Һәм әлбәттә яшь үсмерләр киләләр, бер нәрсә белмичә киләләр бу кеше турында. Аннан соңыннан карагыз әле, менә шундый кеше бар икән, яшь кеше, мин бит аны тартылырга тиеш, мин бит аның кебек булырга тиеш. Бу бит инде татар яшьләре. Мәсәлән, ни өчен әле мин алардан үрнәк алмаска дигән фикерләр без ишетә башладык. Һәм алар бит белмиләр күбесе, мәсәлән, татар яшьләре нинди икәнен, нинди урыннар алганнар, нинди үзләрен күрсәткәннәр, мәсәлән, шул калып тапшыру ашыда җәлеп итәбез. Аннан соң безнең яшьләрне тагын ничек җәлеп итеп булайын, төрле акциялар без оештырабыз, төрле бәйрәмнәр оештырырга тырышабыз алар өчен. Аннары соң безнең әлбәттә хәзер тормышыбыз бит инде телефонда, үзегез беләсез, яшьләрнеке дә, олыларныкы барсын, барысыныкы да инде. Безнең менә 1 май көнне, май безнең бик күренек безгә шатлыклы ай булды. 1 май көнне безнең Android'та мобиль кушымтабыз барлыкка килде. Тиздән ул iPhone'нарда да булачак, Алла теләсә. Һәм ачабыз да безнең үзебезнең телефонны һәм шулай төрле гаджетларны ачабыз да, безнең Шаян ТВ-ру килеп чыга. Безнең мобиль кушымтабыз бар. Шаян ТВ дип тора. Шаян ТВ ачабыз да карыйбыз. Чөнки без нидер тапшыруны мин өйдә карый башлаганмын икән инде. Мин аны дәвам итә алам. Каядыр барганда, мәсәлән, дип әйтүем инде. Шаян ТВ 24 сәгать эшли һәм аны 24 сәгать дәвамында карарга мөмкинлек бар хәзер бездә. Үзеңә нинди теләгән вакыт бар, үзеңә нинди теләгән тапшыру бар. Теләсә кайсы карарга мөмкин. Рамилә, менә бу инде хәзер шушы ярты ел эчендә башкарылган, моның исәбе-хисабы юк бу эшнең әйбит. Ләкин бу эш тормышка ашты. Шаян ТВ эшли башлады. Сез әйткәнчә 24 сәгать без аны карый алабыз. Дөньяның теләсә кайсы почмагында яшәгән татар баласы шунда кирип үзенең туган телендә теләсә нинди тапшыруны, үз яшенә туры килгән тапшыруны карый ала. Бу бар да әйбәт. Киләчәккә планнар. Киләчәккә планнар әлбәттә инде. Менә безнең үзебезнең Шаян ТВ бер генә студия булып калмасын инде. Менә безнең үзебезнең хәзер үзебезнең студия бар бит инде. Студиядә безнең бик матур, яхшы җиһазлар белән җиһазландырылган, бөтен әйбер яңа, бездә рәхәт шундый. Һәм без менә әлегә хәтле безнең ТНВ каналында балалар һәм яшьләрне үстерүче программалар бар бит инде. Алар бөтенсе дә Шаян ТВ-га күчте. Шушы Шаян ТВ, ТНВ каналлары өчен, ТНВ Планета, ТНВ каналлары өчен бер зур мәктәп булсын идеме. Без әлегә хәтле без әле алып баручыларны, журналистларны тәрбияли идек. Әмма Шаян ТВ каналының төп максаты ул әле милли кадрлар әзерләү, ул режиссерлар, тавыш режиссерлары, шулай ук безнең алып баручыларны һәм башка кадрларны, монтаж ясаучыларны әзерләүче бер мәйданчык булып торсын инде. Һәм безнең киләчәктә без менә балалар студияларын ачмакчы булабыз төрле мәктәпләрдә. Мәсәлән, Казанда яшәүче балалар өчен Казанда, Арчада икән, Арчада, мәсәлән, төрле районнарда үзебезнең филиалларны булдырасыбыз килә. Хәзер бит инде фотокамераларда бар, бик күп мөмкинлекләр бит инде балаларга бар. Алар безгә үзләренең ничек яшәгәннән хәзер төшереп, күбесе төшереп ясап җибәрәләр. Шундый блогерлар бар бит инде хәзер безнең. Шундый мөмкинлекләр безгә бик күп. Менә шул мөмкинлекләрне вакытында татар милләте өчен кулланып каласы килә һәм Шаян ТВ-ны үстерәсе килә. Бүгенге көндә Шаян ТВ ул безнең
күңел халәтебез, Шаян ТВ ул безнең максатыбыз, Шаян ТВ ул безнең бәхетебез дисәк тә, без ялгышмабыз. Һәм мин шуны да истәп куйыр идем, бу безнең татар балалары өчен бер маяк булып тора. Әйе. Һәм менә шушы маякка карап, алар киләчәктә үзебезнең туган телебезне яратып үссеннәр иде һәм ниндидер менә бу борчулар, безнең балаларыбыз татарча сөйләшми дигән борчулар бетсен иде. Татар телебез бетми әлбәттә. Менә шушындый Шаян ТВ кебек канал булганда һәм анда балалар өчен янып яшәүче сезнең кебек кешеләр булганда һәм яшьләр булганда, мин сезгә уңышлар телим. Рәхмәт. Шаян ТВ озын гомерле һәм гомумән алга таба баручы канал булсын иде. Әлбәттә инде ул Шаян ТВ туган тел, ана теле ачкычы булсын киләчәктә дә шулай. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Дөнья студиясендә кунак бар тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең кунагыбыз Шаян ТВ каналының башкарма директоры, баш мөхәррире Рамилә Сәхәбетдинова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Шаян ТВ карагыз һәм балаларыгызга туган телебездә сөйләшү, туган телебездә яхшы, тәртипле, әйбәт тапшырулар карау мөмкинлеген тудырыгыз.